Хәерле көн. Бүгенге онлайн дәрестә без бөтен күрсәткечле дәрәҗәләр белән танышырбыз. Моның өчен 10 санының эзлекле дәрәҗәсен 0, 1, 2, 3 күрсәткечләре аша языйк. Димәк, 10-ның 0-нчы дәрәҗәсе, 10-ның 1-нче дәрәҗәсе, 10-ның 2-нче дәрәҗәсе яки 10-ның квадраты һәм 10-ның 3-нче дәрәҗәсе яки 10-ның кубы һәм башкалар. 10-ның 0-нчы дәрәҗәсе ул 1-гә тигез, 10-ның 1-нче дәрәҗәсе 10-га тигез, 10-ның квадраты ул 100, 10-ның кубы ул 1000 һәм башкалар. Һәр киләсе сан 10 тапкыр артып бара. Әгәр дә кирегә барсак, киресенчә 10 тапкыр кими. Моны 10-ның 0-нчы дәрәҗәсеннән алдагы саннарны да язырга була. Димәк, 10 тапкыр киметәбез. Димәк, 1 бүленгән 10 яки 10-ның 1-нче дәрәҗәсе. Тагын 10 тапкыр киметсәк, 1 бүленгән 100 була яки 10-ның квадраты. Тагын 10 тапкыр киметсәк, 1 бүленгән 1000 була яки 10-ның 3-нче дәрәҗәсе. Дәрәҗә күрсәткечләренә игътибар итсәк, алар киресенчә 1-гә кими. Шулай ук 10-ның 0-нчы дәрәҗәсеннән алдагы килгән саннарны языйк. 0-ны 1-гә киметәбез. 10-ның -1-нче дәрәҗәсе була. Тагын 1-гә киметсәк, 10-ның -2-нче дәрәҗәсе була. Тагын 1-гә киметәбез. 10-ның -3-нче дәрәҗәсе була. Һәм калганнар. Димәк, 10-ның -1-нче дәрәҗәсе ул 10-нан 1. 10-ның -2-нче дәрәҗәсе ул 1 бүленгән 10-ның квадраты. 10-ның -3-нче дәрәҗәсе ул 1 бүленгән 10-ның 3-нче дәрәҗәсе. Мондый килешү 0-дан башка теләсә нинди нигезле дәрәҗәләр өчен кабул ителә. Билгеләмә. Әгәр дә a 0-гә тигез булмаса һәм n тискәре бөтен сан булса, ул вакытта a-ның n-нче дәрәҗәсе 1 бүленгән a-ның n-нче дәрәҗәсенә тигез. Шулай ук, әгәр a да 0-га тигез булмаса, b да 0-га тигез булмаса, a бүленгән b-ның -1-нче дәрәҗәсе b бүленгән a тигезлеге үтәлә. Дәрәҗәнең билгеләмәсеннән файдаланып, әлеге биремнәрне чишик. -2-ның 4-нче дәрәҗәсе 16. Өченче биремне чишәр өчен без әлеге тигезлекне куллана алабыз. Димәк, -2-ның 3-нче дәрәҗәсе. Ноль бөтен 10-ны башта гади вакламага әйләндерик. Димәк, 10-нан 3. Шулай ук әлеге тигезлекне кулланыйк. Аралаш вакламаны катнаш сан ярдәмендә язып бетерергә була. Шуның белән бөтен күрсәткечле дәрәҗә темасының теория өлеше тәмам. Мисаллар карар өчен практик өлештә көтәм.